Татарстан Республикасының мәгариф һәм фән министры Рафис Борханов мәктәпләрдә телефоннарны куллануга каршы булуын әйтте. Укытучылар һәм ата-аналар бу тәкъдимне ничек кабул итәр? Эфирдә таяуны мөхтәс тапшыруы. Исәнсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр ашыда җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне, ак нейтралитет билгесе. Менә беренче сорауны монда ата-аналар да бар, укытучылар да бар. Әмма һәммәгезгә дә бирәсем килә. Ничек кабул иттегез әлеге яңалыкны? Мин, мәсәлән, бик уңай кабул иттем. Бу мәсәләне инде күптән күтәрергә кирәк булгандыр. Кесә телефоннары барлыкка килү вакытында ук. Ләкин җәмгыят һәрбер яңалыкка ничектер әзер булырга тиеш бит инде. Шулай ук мәктәп системасы да бу яңалыкка үзенең карашын күз алларга тиеш. Шуңа күрә кесә телефоны ул мәҗбүри әйбер түгел. Ул мәҗбүри әйбер булмагач, димәк, аның кирәклеге дә шулкадәр генә булып чыга. Һәм ул укыту, тәрбия процессына да берникадәр булышса да, кай очракларда, күп очракта киресенчә ул кумачау итә. Мин киресенчә уңай кабул иттем, уңай түгел, киресенчә каршы моңа. Ни өчен? Яңа технологияләр вакытында шушындай замана тиз барган очракта ничек инде балага әйтик, интернетка керергә һәм әйтик, телефон белән кулланмаска дигән фикерне җиткерергә кирәк. Мин каршы булдым, чөнки бүгенге заманада, бүгенге менә шушындай әйтик, мизгел вакытында бар нәрсәне дә үзләштереп бетереп, ничектер кабул итеп һәм аны үзеңә кабул итеп дигән ничек дип әйтим, үзләштереп бетерергә вакыт кирәк бит. Шуңа күрә мин каршы чыктым. Чөнки бала кеше. Күп очракта ул телефонда утырмый, әгәр дә ул кызык булса. Кызык түгел икән, ул телефонда утырмый. Ул уку процессына кереп китә. Сез баланың мөгаен укучы буларак түгел, әти буларак идә генә беләсездер. Әгәр дә 5-10 ел элек безнең мәктәп балалары тәнәфес вакытына йөгереп йөрсәләр, хәзер йөгереп йөрүче бала калмады дисәм дә була. Балалар тәнәфес вакытында җыйналышалар да, бөтенесе дә шул телефоннан чыкмыйча утыралар. Менә сезгә әти буларак бу хәл күңелле әйберме? Ничек уйлыйсыз? Сез беләсезме, бу мөсикендә интернет аша күпме алар үзләренә ризык алалар, күпме алар белем алалар. Шуңа күрә мин, әлбәттә, сүз дә юк, кирәк контрольдә тоторга, әлбәттә, ул әти-әнинең үзеннән тора. Контрольдә тоторга кирәк баланы. Алар ризык кына, уңай ризык кына алалармы соң? Мин шундый сорау бирим сезгә. Телефон бит инде, телефон, интернет һәм телефон аша алар үзләренә. Алар бары тик уңай мәгълүмәт кенә алалар. Сез беләсезме, ул бары тик баланың үзеннән тора. Кирәкмәгән әйберне, әгәр дә ул аласы теле алырга теле икән, ул аны ала. Әмма дә ләкин шушы вакытта булырга тиеш контроль. Чөнки менә әйберне кирәкмәгән әйбер икәнен ул сезнең 7 яшьлек балагыз түгел. Алар 3 яшьтән бирә шул телефонга утыралар. Аны ул кеше дә белми бүгенге көндә. Килешәм сезгә. Бик күп еллар эшләгән юрист буларак әйтер идем, ата-ана буларак сезгә. Алар аннан алган мәгълүматның күбесе ул тискәре мәгълүмат. Килешәм сезнең белән бер нәрсәдә, әлбәттә, менә миңа калса, минем фикеремчә, балалар белән бергә алга атларга кирәк. 6 яшькә кадәр балага телефон бирүдә мин каршы. Әмма 6 яшьтән соң бала үзенә кирәкле әйберләрне телефон аша күп әйберне таба дип әйтә. Шуңа да кызык килеп чыгаймы? 6 яшькә кадәр балаларга телефон тоттыралар да, сөйләшә башлаган чи ойгыймы? Аннар мәктәпкә кергәч, аңа ярамый икән, менә хәзер тыя башладылар. Аннар башкалар начар булып калалар инде, шулай бит. Венера, тыю дигәннән без менә хәзер ялгыш юлга кирип китәбез дип уйлыйм. Менә безне караучы тамашачылар да, әйме, телевизор караучылар да, әти-әниләр дә ялгыш юлга кирип китәләр. Монда беренчедән мәктәпләрдә телефонны тыю турында гомумән сүз алып барылмый, һәм дәресләрдә дә әле ул теге фикер генә бар. Ул үзенең тәкъдимен генә әйтә. Беләсезме, менә тыю дигән сүз ул бер рәттән закон дигән сүз белән бара. Безгә, димәк, бу өлкәдә ниндидер закон язырга кирәк дигән сүз. Ә законны ничек язалар?
язалар да тәкъдим итәләр, ул чыга эшли башлый. Ләкин безнең хәзерге вакытта ул законның эшләргә нигезе юк. Ул закон бездә эшләмәячәк. Ни өчен? Чөнки альтернатива юк безгә. Без ни өчен аларга гына торабыз? Ә үзебез бернинди тәкъдимнәребез юк. Рай, ә ни өчен соң моны закон буларак, менә анда ук үскә кадәр мәңгереп җибәргә, әгәр дә аны мәктәптә генә хәл итәргә була икән. Дөрес әйтәсез, Венера, закон буларак үскә кадәр мәңгерергә кирәк түгел ул мәсьәлә. Безнең мәгариф турындагы закон бар, шулай бит. Мәгариф турындагы законның 25-нче маддәсеннән күренгәнчә, һәрбер мәктәп дип әйтик, ул үзенең уставын бар һәм ул уставны бу мәктәпне оештыручы учредитель дип әйтәбез, гамәлгә куючы уланы расларга тиеш. Менә шушы уставны кабул иткәндә, бәлки менә шушы мәктәп коллективына педагоглар һәм җитәкчеләргә, ата-аналар белән берләшеп, ниндидер шушы уставка нәрсәдер кертергә мөмкин. Әлбәттә, бөтен мәктәптә мәктәпнең бусагасыннан керүгә телефонын тыю, бәлки аңа ирешергә мөмкин түгелдер. Ә менә инде дәрес процессында телефон белән утыру, ул аннан мәгълүмат ала дигән сылтау белән аларның кулыннан телефон тоттырып, алар телефонда уйнап утырту яки мәгълүмат алып утыруда ул кирәкле эш түгел. Процесс, дәрес бирү процессы минем белән килешәләрдер монда мәгариф хезмәткәрләре, әйе. Ул аның кырыена кагылгысыз процесс булырга тиеш. Һәм анда бернинди дә хукуктан мәхрүм итү дә юк, балаларында, ата-аналарында да бернинди. Демәк, уставта була икән, демәк инде әти, әни беренче сыйныфка баласын алып килгәндә үк белеп алып килә, мәктәптә син телефонны кулланмыйсың. Күп илләрдә бар бит бу. Локальный акт, һәрбер сез әйткәнчә, һәрбер мәктәп шул уставка локаль актлар төрле мәсьәләләр буенча үзенең эчке тормышында. Һәм анда әлбәттә шушы телефон турында да, аны куллану моментларында кайчан кулланырга ярый, тавышсыз режимдамы, кайчан сөйләшергә ярый, баланы бәлки сөйләшергә кирәк чырагы да буладыр. Шул моментларны бөтенсен ата-аналар белән берлектә, хәтта өлкән класстагы сыйныф укучылары белән берлектә локалякны эшкәртергә мөмкин. Менә хәзер авылда ни дәрәҗәдә менә бу актуаль әлеге проблема? Менә бу проблема безнең авыл мәктәбендә дә хас проблема, һәм без инде нишәдек, менә ата-аналар җыелышы җыйдык, шушындый балаларның димә дәрестә телефон белән утырганларын белгәчтен, һәм инде менә ата-аналар белән сөйләшеп, уртага салып сөйләштек без бу теманы, ата-аналар да инде балаларга мәктәптә менә телефонны тыю яклы. Без инде чыгу юлын таптык. Безнең менә бик кирәк булган вакытта инде алып киләләр балалар. Класс тесе иртә белән җыеп бала телефоннарына, һәм инде кирәк булганда балага бер бала уланы, кайтканда мен балаларга тапшыра телефонны. Һәм менә моның инде авыл мәктәбе булганга күрә, мәктәптә балалар да әздер мөгаен, класста да балалар әздер җыю мөмкинлеге бардыр. Аны җыйган чиракта да бит әле алар өчен җавап бирергә кирәк, ул кыйммәтле продукция. Шуңа күрә без әлбәттә җыймыйбыз. Ләкин шул әйткәнемчә локаль акт нәтиҗәсендә нинди нәтиҗәгә килдек? Телефоннар менә әйткәнемчә русча бешумный режим дибез инде, мә тавышсыз режимда булырга тиеш. Баланың нинди дә булса, өйдә бәлки берәр хәл булгандыр, яки ниндидер кирәкле ситуация белән шалтыратырга кирәктер. Бала шалтырата ала укытучының рөхсәте яки класс җитәкчесенең рөхсәте белән. Телефон баланы үзен тәнәфес вакытында әлбәттә шулай ук шалтырата ала. Дәрес вакытында, менә сез дәрес турында әйтүегез булды бит инде күп очракта име, дәрес вакытында шулай ук ул әгәр дә укытучыны дәрес темасына кертә икән, яки ниндидер бер элемент буларак куллана икән, шул интернет чыганаклар, мәсәлән, нетбук дигән инструментарий бар, ләкин ул кыйммәтле, әйбер ул миллионнан артык тора бер сыйныфка сатып ала башласаң, ә телефоннар бөтен кешедә дә, бөтен укучыда да бар диярлек, интернетка тоташкан булса, әлбәттә аны кулланырга мөмкин, ул рөхсәт ителә. Шушы телефон мәсьәләсе күтәрелгәч инде, шәхсән үзем дә кайбер классларга кирип, балалардан телефоннарның бәяләрен сорап чыктым. Иң арзаны телефоннар 1000-дән 10000-гә кадәр. Иң кыйммәтлеләре 20000-дән 30000-гә кадәр телефоннар балаларда. Менә әйтик, хәзер бала алып килә кыйммәтле телефонны мәктәпкә, телефон югалса кем җавап бирә? Телефон югалтса, ул бала үзе җавап бирә. Сез аны шулай ук локаль хакта язасыз. Ул әйткәнемчә, ул учебник математики да түгел, ул кирәкле ручка да түгел. Зөбәйдә апа, әгәр язылмаган булса, моның турында шушы локаль хакта. Ул язылмаган булса, әгәр дә җыеп алмаган икән укытучы, укытучы карамагында түгел икән яки мәктәп хезмәткәре карамагында түгел икән, гадәти рәвештә урамда югалткан шикелле үк полицияга мөрәҗәгать итәк дә мурлыгын шатырга бирә. Хөрмәтле кунаклар, әйдәгез әле видеозма карабыз, гәннәр дәвам итербез. Ижаудан видеозма. Без дәресне башлар алдыннан укучылар
кабинетка кергеч, телефоннарын укытучының өстәленә куялар һәм шуннан соң инде без дәресне башлап җибәрәбез. Телефон белән көрәшәбез дип әйтү бик үк дөрес булып бетмәс иде, чөнки ул хәзерге заманда зур мәгълүмәт чарасы да һәм шулай ук кайбер дәресләрдә телефоннан файдаланырга мин үзем дә рөхсәт итәм. Бу бигрәк тә дәрестә эшләгәндә, тәрҗемә иткәндә, ниндидер мәгълүмәт кирәк булганда балалар билгеле бер вакыт эчендә телефоннан файдалана алалар. Һәм мәсәлән, беренчелек дигән татар теленнән дистанцион олимпиада язганда да балалар телефон аша шушы олимпиаданы яздылар. Менә замана балалары бит әле ул аптырап та тормый, сезнең моңа хукугыз юк дияргә мөмкиннәр. Хәзер аеруча балалар алар законны да беләләр, мәсәлән, әгәр дә локаль актларда язылмаган икән, балаларның шулай дип әйтергә хукугы бармы? Һәм гомумән алганда бүгенге көндә укытучының һәм укучының нинди хукуклары бар? Алар үзгәрдеме? Укучының хукуклары бик нык үзгәрде. Крен белән бара дип әйтер инмим, бер як белән укытучының дәрәҗәсе дә төшеп бара, укытучының җаваплылыгы да артып бара. Менә мин ул фикергә бер дә килешә алмыйм. Мин элекке укытучы үзем дә бер ничек тә аның белән килешә алмыйм, ләкин шуңга таба барабыз. Шуңга таба барабыз. Әгәр дә минем хукугым бозыла дип авыз тутырып әйтерлек ситуация түгел ул. Мин әйтәм бит, мондый хәл түгел. Дәрес барган вакытта ул бер ничек тә укытучының рөхсәтеннән башка аның белән файдана алмый. Аның бер ниндәй хукугы бозылмый вакытта. Ул турыда сүз дә әйтергә мөмкин түгел. Локаль актта язылмаган икән, значит, башка бер актта да язылмаган ул. Аның калса, ул анда телефон белән утырырга тиеш дип. Миңа калса, аннан соң укытучының үзеннән дә күп нәрсә тора, күп нәрсә. Чөнки әгәр дә укытучы дәресне тәмле итеп алып бара белми икән, әгәр дә ул дөрес мәгълүмат бирми икән, ну, дөрес дип тулы мәгълүмат бирми икән, балага кызык түгел икән, ул әлбәттә телефонга тартыла башлый. Әгәр дә аңа кызы икән, ул телефоны кайда икәнен дә оныта. Бу бит инде, әй, аерым бер укытучыга гына кайтып калмыйлар инде. Гомумән культура булырга тиеш. Менә һәрбер мәктәп формасы киябезме без? Ул культура, шулаймы? Чисталык, пөхтәлеккә чакырабызмы без? Ул культура. Телефон ул яңа әйбер, килеп чыкты фәлән ел элек. Аңа да бер культура булырга тиеш. Һәм ата-аналар бер төрле, укытучылар бер төрле, балалар өченче төрле уйларга тиеш түгел. Без бердәм, бөтенебез бер төрле уйларга тиеш. Кайчан бу телефонны кулланырга мөмкин? Ага, рәхмәт, таләпләрнең артуы укытучыларга да, укучыларга да, менә психология яктан ничек тәсир итә икән, мон турында сөйләшүбез. Рекламадан соң дәвам итербез, бездән аерылмагыз. Татарстан яңа гасыр каналында таяуны нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Менә Солтан апа сөйләшкән вакытта Артур да әйтеп узды, кызыклы дәрес вакытында укытучының гомумән үзенә карата әгәр дә хөрмәтне булдырган икән, анда болай да урынырга куркачаклар бит инде. Чыннан да абруе турында менә сүз күтәрде. Ни дәрәҗәдә менә шушындый өстәмә таләпләр, шундый һәр нәрсәдә дә чикләрне билгеләү укытучының абруен төшерә? Кеше телефоннары кертү, аның иңелек теге әйтәм бит инде, мобильный этикет дигән нәрсә кертелергә тиеш. Телефонны алып бирде икән әтиәне, ул аның белән кулланырга да өйрәтергә тиеш. Баланың укыйсы килү бездән тора, аны үзеннән тора. Кызыксынып, бала үзе кызыксынып белемне алырга тиеш. Хәзер бит инде безнең әтиенләрнең шундый сүзләре бар, баланы укытырга тиешләр дип. Бала укырга тиеш. Укытырга түгел, укырга тиеш, үзе белем алырга тиеш. Аның заинтересованность булырга тиеш. Кызыксыну уята белергә тиеш. Әгәр дә бала мәктәпкә чынлап торып әзер икән, белем алырга, өйрәнергә нәрсәгә дә булса, ул вакытта аңа телефон кирәкми. Телефонны кулланмыйча да белем алырга өйрәтергә кирәк балаларны. Динеган, бәлки беренче чиратта балалар белән нидер таләпләр куйганчы ата-аналар белән сөйләшергә, өйрәнергә кирәк, башталарны өйрәтергә кирәктер әлеге этикетка. Әлбәттә. Нинди эшләр алып барыла менә? Әлбәттә, менә без инде шушы ата-аналар җыелышлары уздырабыз, һәм анда психологик укулар үткәрелә. Әлбәттә, шушы төрле дөнья күләм проблемаларны без әтиләр белән сөйләшәбез, бергә хәл итәбез. Безнең ата-ана комитеты зур ярдәмчебез булып тора.
элекке вакытта нишектер балаларына нишектер жооплулук аларның үстүнә балалар үстүндә иде. Хәзер әтеннәр дә артык телефон шалтыратып, фәлән эшләдеңме, ашадыңмы, китеп бардыңмы, ипи алдыңмы дип үзләре дә әтеннәр кабыршылар. Аптыраталар ие. Ие, иң беренче ратта бу әтеннәдән тора. Әтеннәнең балага караш без бит инде хәзерге вакытта балаларыбызны бик яратабыз. Һәрбер минутын, адымын карап торырга тырышабыз. Бу инде ниндидер менә класс җитәксесенә, укытучыга теге доверие дип әйтәбез төшүдән бәйле. Нишәптер безнең укытучыларга менә әтиәниләрнең шушы хөрмәте шикләнде. Шуңа күрә алар укытучыларга мәктәп системасына ышанмыйлар. Шуңа күрә дә инде менә бу контроль дип әйтим шалтыратып тору бик тәэсир итә. Но мин монда беләсеңме нәрсә әйтәсем килә? Без бит инде 21-нче гасырда яшибез, Венера. Шуңа күрә безнең технологиялар бик алга китте. Монда менә нәрсәнедер тыярга, запрещать итәргә дигән сүз булырга тиеш түгел. Технологиялы ягыннан менә без GPS сигналын ябу турындагы аппаратлар бар. Аларны һәрбер кабинетка гына куясың да, безнең менә алдынгы лицейларыбызда ул кулланыла, колледжларда ул кулланыла. Ул сигналны глушить итү дип атала. Син гомумән мәктәп класска керәсең, ничек звонокка бастылар, дәрескә звонок булды 45 минут, и шул сигнал эшли башлый. Синең балаларның телефоннары эшләми. Звонок булды ничек тәнәфескә, телефон эшли башлый. Менә шундый технологияларны кулланырга кирәк. Моның өчен закон да кирәкми, әтиәниләр белән әрләшү дә кирәкми. Бу ниндидер балаларны бер тәртипкә салу гына булачак. Ул технологияң, әнәсез әйтәсез, GPS, класска куярга, заглушы итәргә, аларның яшь үсмер баланың организмына нинди тәсире булганы икенче мәсьәлә әндә. Ул бүгенге көнгә кадәр өйрәнеп бетелмәгән мәсьәлә. Барбер канагатсызлык булачак, Раиш. Шулай бит. Менә Султан Япа әйтеп китте, икенче бер ышаныч турында. Менә син әйткән идең, укытучыга буларак ышаныч, ихтирам турында. Ә монда Султан Япа балаларга карата ышанычы битте. Ә бу нәрсә аларны мөстәкыйль итеп тәрбияли белмибез. Үзләре теге үзләре генә җирлек. Без балаларны теге куркынычсызлык өчен дип телефон бирәбез дә, аннан кинәт кенә арттырып җибәрәбез ул куркынычсызлыкны бала өчен. Телефон бит ул куркынычсызлык та бала өчен бер караганда. Аны алырга мөмкиннәр. Аны алганда ниндидер тән җәрәхәт алырга мөмкин бала. Психологиядан җәрәхәт алырга мөмкин бу очракта. Ул турда бит әле без уйламыйбыз. Лилия ханым, күп кенә кайбер мәктәпләрдә хәтта шулай да шундый әйтәгенә мәктәп эчендә шундый тәртип кертәләр. Балаларга 500 сумнан да кыйммәтрәк, анда я булмаса 1 меңнән дә кыйммәтрәк булмаган телефон алырга бары тик шундый гына бары тик ул менә кнопочный дип атала, әмма бу экрансыз телефон бары тик сөйләшү өчен генә дигән әйберне. Ни өчен бер яктан караганда бик җиңел шишу юлы кебек. Ничек моны кулланмыйлар? Инамаркага утырганнан соң сезнең яңадан начар машинага утырасыгыз киләме? Шуның кебек бит инде ул яхшы телефон, әгәр дә син телисең икән, аласың билге. Ләкин шулай да менә беренче сыйныфларны җыганда һәр вакыт ата-аналар җыелыш үткәрәсең бит инде беренче классларны формировать иткәндә. Шунда мин һәр вакыт әйтәм, кыйммәтле телефоннар алмагыз дип. Чыннан да югалган мәктәптә генә түгел бит. Шулай да бар менә дине хонда да югала телефоннар. Ушагында классларга телефон кирәкме? Сүз бүтән әйбер турында әйтеп китәм әле. Мәктәпкә килгәндә генә әтиәни дә нишләп 700 сумга телефон алып бирми. Ә үйгә кайткач утырсын үзенең смартфонында бала. Менә дигән идея. Мин килешә алмыйм. Менә Раил фәнде сезнең белән дә килешә алмыйм. Ни өчен ул бала сөйләшер өчен генә телефон тыгып ергә тиеш үзенә? Миңа калса, бала телефон белән кулланырга тиеш. Мәктәпкә барганчы да, мәктәптән кайткачтан да, мәктәптә ял иткән вакытта да. Әйбәт кулланалар. Алар аны гына кулланалар. Дәрестә утырганда куллану турында сүз алып бармыйм. Юк, мәктәптән. Әмма дә ләкин ул сәламәтлек турында уйлыйсыз ба? Әле медикларны бер информация бармы? Сәламәтлеккә ничә генә телефонга бәйләп куйды хәзер, әйме? Без хәзер карточкалар белән дә кулланмыйбыз, телефон белән генә түлейбез. Телефон белән генә кулланабыз. Ишегенде без баланы менә кисәбез. Аның развитиесен кисәбез хәзер. Ой, бик зур развитие инде ул, әйме? Менә әйтеп утырды психолог, бала белем алырга теләргә тиеш дип. Әгәр дә ул телефоннан әзер җавап ала икән, ул кайчан белем алырга теләге булырга мөмкин аның? Уйлап карагыз әле утырды. Икенче тискәре. Сез беләсез. Гайда апа, Артур аның турында әйтми, ул дәрестә тыярга дип әйтә. Ләкин менә тәнәфес вакытларында. Дәрес вакытында кирәк дигән сүз тиеш. Юк, бөтен түләүләр бит ул безнең өчен. Бала бит инде телефон аша түләүләрне алып бармый.
Түләүләр олылар өчен бит инде ашау-ашау-ашаулар юлга ашауны да шуның белән бәйләнгән. Бу бер яктан караганда кызык килеп чыга имә? Таләпләр куела, бөтен әйбердә телефонга бәйләнгән, шушы карталары да шунда шуның белән түли, и эшләрендә шунда җибәрәләр. Олимпиадада әйтеп киттеләр, хәтта телефон аша уза. Демәк, бер яктан караганда технологияга китәше һәм моны моңа каршы торып булмый, бу инде килеп җитте. Бөтен дөньяда шундый процесс бара, без генә өлгерәлмәй дигән сүз дөрес түгел. Мені ұрланыш ала телефоннан. Телефоннан көп мен зиян алғаны, зияны көбірек болғаны тұрында сөз бар. Әтті күн батыш иллерінде ұлтырда сөз сөйлейлер. Көп мен онкологист шерлер қазір балар орта бізді. Мені көз алынан кетер бізді. Ниндей де ұлса нормалар бұйы. Нормалар, ниндей де чекілені болырға. Норма күртілерге тейш бетінді ол. Ата-ананың ролі ист кеткеш жор. Мәктәп директорының да түгіл, башқаның да ата-ананың ролі бейді. Олар бірге тейш бірден балаларының сәлеметлігіне зиян келген. Екіншіден олар бірге тейш білім алу процесіна зиян кетірмәскә кирәклеген кулла кул тынышып педагогик коллектив белән эшләргә тиеш. Өченчедән, менә мин бер тискәре ягына әйтәсем килә ул телефоннан. Ул телефонга шул кадәр бәйләнгән балалар, яшүсмер яшенә җиткәннән соң, алар үзләренең хилаф эшләрен шунда яздырып алалар, аны геройлык дип беләләр. Һәм шуның аркасында суд скамьясенә утыралар. Беләсезме, күпме эшләр 7-8 елга иректән мәхрүм ителгән яшьләр бар, шунда язып барганнар. Шуңа күрә менә аннан айрыла алмаслык хәлдә булырга тиеш түгел бала. Диде тәкъдимегез бар шум сезнең. Менә нишләргә алай булгач? Тыйыргамы димәк? Юк, баштан ук бөтен әйтеп кайсы вакытта кулланырга икәнлеген карарга. Мин бөтенләй тәртип кертергә, шулай бит, беренче чиратта тәртип. Кайшан ярый, кайшан ярамый. Димәк, шикләрне билгеләмичә булмый әлеге проблеманы хәл итүдә. Һәм аңлатырга кирәк. Менә аңлатырга кирәк. Әйдәгез, без карабыз, гәнәр дәвам итербез. У нас на уроках в IT-лицее дети используют... IT-лицей укучылары дәрестә бары тик укытучы рөхсәте белән, уку-укыту процессында кирәк булган очракта гына телефон һәм смартфоннарны куллана алалар. Лицей-интернатның көн тәртибендә телефонда, интернетта аралашу өчен билгеләнгән махсус вакыты бар. Шушы вакыт аралыгында тәрбияче рөхсәт иткән очракта балалар гаджетларын куллана. Программалаштыру, уку белән бәйле эшчәнлек өчен аларның махсус ноутбуклары бар. Менә катгый режим булырга тырышалар. Ә менә Солтан апа, менә үзегез әйтеп киттегез, балаларга нурланышы күп дибеме? Менә ярамый, нурланышы күп дип кенә баланы туктатып буламы? Ничек аңлатырга балага? Син менә куллан, без сиңа бирәбез, дибеме? Ирек бирәбез. Әмма ул зыянлы икән, ничек аңлатырга кирәк? Бала 3 яше булганчы ярамый дигән сүзне аңлап үсергә тиеш. 3 яшкә кадәр балага ярамый дигән сүзне иретеп үстерергә тиеш инде без аны. Һәм инде без әгәр дә баланы туганнан менә шулай режимга иретә башласак, телефон алганнан соң режим белән кулланырга иретә башласак, Венераның зыяны турында аңлатып күрсәтсәк, хәзер бит инде безнең онкология, сахар, шикәр чире белән авыртуларның күбәеп китүе аны әйтеп тә торасы юк. Шуның кадәр күп. Онкология чире күбәйде хәзер бездә. Аның нәрсәдә 3 яшкә кадәр дип әйтәләр психологлар. 3 яшкә кадәр, әйе. Ортык менә шулай уку процессы гомумән алганда ортык компьютерлаштырылмадымы соң? Без теге бер яктан караганда бөтен нәрсәндә технология белән бергә барабыз. Балаларга үзенә шу тәркиш бирмиме соң? Хәзер бөтен электрон көндәлекләр, бөтенәй бер электрон форматка күчеп бара. Менә без ул компьютерный процессны башлаганда инде сүзләр бара читилләр турында, анда киресенчә программалар ясыйлар, ничек балаларны компьютердан читләштерергә дигән. Без болай да инде 10-15 елга соң калып кердек бит бу процесска. Ләкин мин шәхсән үзебезнең мәктәптә булсынмы, алай артык компьютер белән мавыгу дип әйтмәсәем. Чыннан да бу кирәкле шөгыл, аның плюс якларын да табырга кирәк, һәм плюс уңай яклары да бик күп. Ләкин менә бүген әйтелгән доза дигән сүзләр әйтелде, монда ниндидер бер рамкаларга кертү дигән сүзләр әйтелде дә, менә шул турда онытмаска кирәк. Дәрес ул дәрес. Дәрес бу телефон ул үзенә күрә бер уенчык, үзенә күрә бер шөгыл. Шөгыл белән дәрестән соң кирәк шөгыльләнергә. Шуңа күрә һәм сәламәтлек турында онтырга ярамый. Баланың үзегездә олылар игътибар иткәнегез барды, күбрәк телефонда утырсак, күзләребез күрмәскә әйләнә башлый. Әле без олы кешеләр, ә бу кызганыч балаларны туктатмы дигән ханым, әлеге проблеманы хәл итүдә нәрсә тойны нуктасы булырга мөмкин дип исәпләсез. Менә монда тыңлап тордым әйтелгән фикерләрне, менә һәрбер гаиләнең үзенә генә хас булган традицияләр бар бит инде, шулай бит. Шулай ук менә һәрбер мәктәпнең үзенә генә хас булган традициясе бар.
Һәм инде менә монда бөтен мәктәпләргә дә минем әйтәсе килгән сүзем инде иң беренче чиратта без менә шунлап та бала бит инде иң беренче чиратта гаиләдә тәрбияләнә. Без әтиене белән кулга кул тотынышып эшләргә тиешбез. Менә шушы җыелыштан соң менә уң аягын әйтеп китәсем килә инде минем күп укучылар телефон алып килми башладылар. Менә шундый уң аягы бар. Димәк әтиенең роле бик зур бу телефоннарны тыюда дип әйтәк инде. Ул бит инде иде әтиене белән сөйләшмәсә бала бит инде аны туктатмый ул. Барыбер шушы эш пышмаксыз ата-ана, бала һәм мәктәп эшәү бергә эшләмичә бу проблеманы хәл итеп булмаячак һәм һичшиксез алар берлектә яхшы нәтиҗәгә ирешәчәкләр дигән теләктә саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.